Шушы көннәрдә Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында Рүзәл Юсуповның 85 яшьлек юбилее булып узды. Бөтен гомерен фәнгә, татар теленең чисталыгын саклауга багышлаган галимнең юбилей кичәсеннән Мөршидә Җихан репортажы. Татарстан Фәннәр академиясе академигі дәрәҗәсенә ирешкән зур галим Рүзәл Юсупов заманында диссертацияләренең икесен дә иске язу машинкасында үзе бастырган. Миңа чыныгып үскән авыл малае булуым булышты ди ул үткәннәрне барлап. Хәлдемнән килгәнчә, көчемнән килгәнчә эшләдем. Тырышлык булса, ихтияр көче булса, һәм шундый максат куйсаң, мөмкин ул. Эшләмәслек эшләмәдем мин. Үземчә мин крестьян баласы, эштә үскән кичкенәдән менә шушы тәҗрибә күнегү миңа хәзер дә ярдәм итә. Гомер буенча ярдәм итеп килде. Аннары максат куеп эшләү кирәк. Максат куеп эшләү нәтиҗәсендә Рүзәл Юсупов тарафыннан 350-гә якын фәнни хезмәт, шул исәптән 13 монография языла. Рус һәм татар телләренең чагыштырма типологиясе буенча галим үз фәнни мәктәбен тудыра. Нәкъ шул хакта галимнең фәнгә керткән хезмәтен Рияз Минзарипов билгеләп үтте. Күп еллык намуслы фәнни агарту эшчәнлеге һәм яшь белгечләрне әзерләү эшендә зур өлеш керткәне өчен Казан Федераль университеты исеменнән мактау грамотасы һәм истәлекле бүләк тапшырды. Вы всегда глядя на часы, вспоминали, что университет рядом с вами всегда. Республика өчен иң мөһим документларны шул исәптән Татарстан Конституциясен эшләүдә дә Рүзәл аганың өлеше зур. Ул безнең академиклар арасында үрнәк булып тора. Менә шуны булып калсын, шулай матурлап эшләрен апарсын. Дөрестән дә ул безнең белән горурланабыз. Шуның өчен дә менә шундый матур вакыйгада без бергә. Рифкат Миниханов билгеләп үтүенчә, гуманитар һәм техник өлкәләрне берләштереп алып баруда академик Рүзәл Юсуповның да ярдәме кирәк. Тәҗрибәгә таянмыйча булмый. Эш дәверендә ул ничә буын белгечләр әзерләгән. Юбилярны котларга килгән Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да Рүзәл Юсуповның укучысы. Педагогика университетында укып чыккан егетләр нинди балалар? Безнең өчен үрнәк кеше, шуңа күрә менә 16 ел дәверендә шушы укытучыларны хәзерләүче зур уку йортының җитәкчесе булган, телгә үзенең мәхәббәтен тәрбияләгән, күпме кешеләрне укыткан, тәрбияләгән һәм бүгенге көндә аның укучылары да инде хәзер мәктәпләрдә эшлиләр. Алар Рүзәл абый салган юлны дәвам итеп аны ярып баручылар. Әйе, юлны ярып баручылар да шактый. Юбилей кичәсе үткәрелгән институт директоры Рәдиф Җамалдинов өчен Рүзәл Юсупов остаз да, коллега да, киңәш бирүче дә. Безнең өчен аеруча якын, чөнки без соң вакытта ул кафедра мөдире, институтның ректоры иде. Һәм кайсы гына дәрескә килсә дә, һәм инде генә ашыгыч эшләре булса да, ул безнең белән студентлар белән аралашырга вакыт таба иде. Һәм инде соңрак Руза Абдулович Камытын кияргә туры килде миңа да. Мин дә элекке педагогика уку йорты белән җитәкчелек иттем. Һәм инде әлбәттә Руза Абдулович белән еш аралашырга туры килде. Аның киңәшләре миңа нык ярдәм итте. Кичәгә шулай ук академикның күп санлы шәкертләре, хезмәттәшләре, якыннары килгән иде. Барысы да юбилярга иң изге теләкләрен юллады. Татарстан Фәннәр академиясе академигын без дә Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән котлыйбыз. Хезмәт юлын ул бит радио тапшырулар һәм телевидение буенча республика комитетында тәрҗемәче, мөхәррир булып башлаган. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.